Охо! Қараңыз әлі қызлар. Теге яқта көпме телевизор қараушылар отырған. Демәк, бізге тапшырыны башларға вакыт. Әлбәттә, студияда бүген мин Нойлә Славина. Мин Ясмина Гарипова. Һәм мин абыйгыз Рамил Шарапов, без тапшыруны башлыйбыз. Кызганычка каршы, бүген без бер матур клип белән сау булашабыз. Башкаручысы Җилә Шабаева. Рәхмәт сиңа безнең белән булганыңа. Хәзерге ана клубын искә төшереп алабыз. Ә хәзер яхшы яңалыкка күчәбез. Бездә премьера. Һәм алкышлар белән каршы алабыз. Шылтыр-шылтыр җырлап кына аккан, килдем әле шишмә янына. Сулар түгел, моңнар җыеп алдым. Белдерәмә минем ушыма шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә башы типкән йөрәк сымак, ташлар ярып чыга сулкылдап. Кояш яктыр сында көзге төсле, көмеш суы китә шылтырып моң шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә моңы күңелләргә якын, әллә аны тыңлап үскәнгә, әллә инде ул чыкканда килеп, моңлы суын учлап эчкәнгә бу шишмәнең ул суларын, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Ул шишмәнең бу сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Әминә Зөһрә Усманова матур кошларга гашыйк икән. Шулай ук ул шиншилла ярата. Кызлар, сез бигрәк күп беләсез икән, әйме? Әйдәгез, бераз без ял итәбез, ә сүзне Зөһрәгә тапшырабыз. Яшәүләр, актан киенмәс иде.
Мария дуэтін қаршы алабыз. Әйе, аларның қызықсынулары бір түрлі екен. Икісі де эт белән мәче ярата. Әйдәгез клипларын қарап кетик. Кыр козылары жырылап, кыр козылары йырлап, қаңғылдашып ашан көз жеткеш. Кыр козылары жырлап, кыр козылары йырлап, қаңғылдашып ашан көз жеткеш. Әллә яңгыр ява, әллә яшьләр тума, елларыннан киткән кошларны. Әллә яңгыр ява, әллә яшьләр тума, елларыннан киткән кошларны. Козылары кайтыр, туган чәчәк атар, күл тулкынлар козлар калынуда. Кыр козылары кайтыр, туган чәчәк атар, күл тулкынлар козлар калынуда. Так, сөзні Азалия Гыйләжеваға тапшырабыз. Ал нинди йорт хайваннарын ярата? Песілерні бик яратам деп сөйледі ул безгә. Әйе шул, біз сені яратабыз. Шуңа күрә, хөрмәтле Азалия, сөзні сиңа бирәбез. Нурда микен, кемдер эзлиңе
Ялшынға ашын әшін, янда керек якын достым. Якты хыял, ян оюлар, сәлем берген жылы қолар. Хыялларда қанат қойсын, бер ақыл, келген жылар, келген жылар. Işık bizge dünya sarı, şurada bakıp kütkenlerge, yaşa rahat gelegende, yaktı hayal yürgenlerge, yaktı hayal yanma yollar, selam bergen jolly kollar, hayallarga kanat koysun, ber akıl. Келген yıllar, келген Siz bilesizmi? Hazır kimni ilan etamiz? Әминә Сабированы. Оның клибын білесізме? Білмәсәгіз, қарап кетейік. Урамнарда қар яуар, миңа рәхәт күңелем. Чөнки яңа ел бәйрәме, яңа ел көне.
Kızlar, Qoragızal birer türlü mine uyun kralı. Kuray tavuşlarını iştes kile başladı biteli. Сыңайдагыз тыңлап китик. Яш курайчылар ансамблен каршы алабыз. Бәлки Юнусу нәрселәр ярата икән? Йорт хайваннарына килгәндә, ул этләр ярата. Kızlar, мен sizge şunu aytayım. Ул гомумән тормышны ярата. Hey, ана, гел елмайып тора. Шонмасагыз, үзегез карап китегез. Кем иртүк назлап уята, һәр чак ярдәмдә, ни булса да аңлый белә, әни әлбәттә. Йомшак була назлы йөзле, ягымлы сүзле, дөньяларда юк башкалар, әни шикелле.
çoktan her şok yılmayam enin işit minde şulay onu yaradan yumuşak olan azı yüzlü yağımlı süzler dünyalarda yok başkalar en iyisi güller dünyalarda yok başkalar en iyisi Дуслар, Веснушки төркемін қаршы алабыз. Әйе. Ең матур ижад төркемнәренең берсе. Аларны барыбыз да бик яратып, көтеп алабыз. Kar yağan kışkı uğramlarda Eydirsin ak yorgan yabılgan Cebedi karkı yaş yollarında Şonlu yumşak şista bakar Ak kar bürtüklerine Kat kat min karab kuyaman Ak kar bürtükleri Uğrasın var dünyanın Ak kar bürtüklerine Kat kat min karab kuyaman Ak kar bürtükleri Uğrasın var dünyanın Тыптын гына ява күбәләктәй Чәчләргә һәм керфекләргә кар Азына шаян җил исеп куйса Әйлән-бәйлән уйный апакар Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасын бар дөньяны Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасын бар дөньяны Шәҗем килгән нәфис сакалларда Күплегәндәр матурлыклар бар Мин дә очар идем шул карлар кебек Күзем белән алча бакар Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасын бар дөньяны Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасын бар дөньяны Урамнарда аппак кар, аклык сафлык билгесе. Шушы аппак карлар белән барчабызның да күңелләренә аклык кына иңсен иде. Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасын бар дөньяны
Так, ихтибар кызлар, моторгына утырдык, саңкыларын тотабыз һәм сез дә моторгына утырдыгызмы? Чөнки без хәзер Ясминаны тыңлыйбыз. Ясмина, безгә әйт әле, синең яраткан йорт хайваннарың нинди? Мин песиләрне яратам. Песиләрне яратабыз. Бик шәп. Хәзер синең чыгышыңны да карап узык инде, Ясминә. Кызлар, сез менә Йоркширский терьер дигән токымлы этне беләсезме? Әлбәттә, шундый кечкенә этләр, Рамил абый. Андай этләрне Лиана Кафиатуллина бик ярата икән. Рәхәтләнеп сулышалып, гөлем ана телемдә, миңа кушылып җыр суза, һәр агач, һәр гөлемдә. Шушы телдә әби бабам аралашкан, сөйләшкән. Мин тугачта әти әни балам дип эндәшкән. Үз илемнең үзе баласын, үз җырымда үз көем. Миңа
тапшыруына Самир Губайдуллин дәвам итә. Ә сез Самирның яраткан йорт хайваннарын беләсезме? Аилә, әлбәттә беләбез. Так, аның граф кушаматлы эте бар. Аннан соң әле ул алтын балыклар тотырга ярата. Самир, фермер булып беткәнсең бит инде. Иң мөһиме, җырлый торган фермер. Hürmetli dostlar, karşı alınız sahnede Samir Gıbaydullin. Сәлем, дуслар! Уйна, гармун уйна, эздерепләр уйна, эрәтәле күңел бозларын. Сөймәгәннәр сөйсен, ялкыннарда көйсен, шатлыкларга күм синең яны. Сөймәгәннәр сөйсен, ялкыннарда көйсен, шатлыкларга күм синең яны. Уйна, гармун уйна, сыздырыплар уйна, тыпырдатып бейіп кетсіннәр. Көлмәгәннәр көлсін, яшәү рәхәт дейсін, күз яшьләре булса кипсеннәр. Көлмәгәннәр көлсін, яшәү рәхәт дейсін, күз яшьләре булса кипсеннәр. Уйна, гармун уйна, армый-талмый уйна, мен җырлармын сиңа кушалам. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мен, җырлармын мин гүзәл кеш булып. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мен, җырлармын мин гүзәл кеш булып. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мен, җырлармын мин гүзәл кеш булып. Яхшы музыкант болу үшін ике бір керек. Біріншісі Құдай берген талант, икенчisi әлбәттә тырышлык. Ә ул Самирда бар. Самир, алға. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мен, җырлармын мин гүзәл кеш булып. Сайрармын мен, җырлармын мин гүзәл кеш булып. Сайрармын мен, җырлармын мин гүзәл кеш булып. Hey! Безне социаль фильтрләрдә дә күзәтеп барыгыз. Язылыгыз, бергә булыйк. Яңалыкларны беренчедән булып белегез. Беренче урынны беләсе иде. Ясмина, сабыр бул, тиздән. Иң беренче барлык катнашучыларны да барлап чыгыйк. Игътибар экраннарга. Шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары, бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Ничек тә шуар иде, җаным белән чаңгы, ничек тә шуар иде, җаным белән чаңгы. Йөрәк әрәнеп кала, йөрәк
Яңа ел, яңа утлар. Хо, яңа ел, яңа карлар. Хо, сау исән булыйк, дуслар. Иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар. Хо, яңа ел, яңа карлар. Әни янда булган чакта әр чак елмаям. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасың бар дөньяны. Зурышынычлар алып, килсен безгә яңа ел. Акырдай бәхетле булсын безнең яңа ел. Үз илемнең үзе баласын, уҗырымда үз көйем. Миңа канатлар бирүче, ул минем туган телем. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мин, җырлармын мин гүзәл кыш булып. Кайсы йолдызга җан атасың? Аңа тавыш бирергә ашык. Экранга чыккан QR-кодка камераларыгызны төбәп, яраткан артистыгыз өчен тавыш бирегез. Алга таба бик матур концерт номері булачак безнең. Рамил абый, нинди номер ул? Мин әйтәм, Айза һәм Кәримә Мустаева. Хей, әйдәгез озаклап, сузып, сөйләп тормыйк, сүзне үзләренә бирик. Игътибар экраннарга, сез булай гына кушылмаксың. Кул чабыйк, кул чабыйк. Aşıp yeri bağlanarda algılı kübeler. Anım belen oynavada rehdegin bergeler. Şişkelerden alda gölü takıyalar üremen. Oynap şırlap dual yakta bakıda besemen. Beklerim minem kebek dual yakı belegen. Aşıp aşıp oynap yerim balacağım tüneler. Beklerim minem kebek dual yakı belegen. Aşıp aşıp oynap yerim balacağım tüneler. İreklemin kübelekte tüpeske şirimde. Miңа да бит туган ягым бергән ул кергәнә. Шишкәләрдән алыгылы такыялар үремен. Уйнап җырлап туган якта бәхете безәмен. Бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән. Әшеп-әшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр. Бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән. Әшеп-әшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр. Бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән. Әшеп-әшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр. Бәхетледер минем
Яраткан йорт хайваннары турында без бүген сөйләштек. Клиплар кырадык, җырлар тыңладык. Әйе, шул хәзер тапшыруга ныкта куер вакыт та килеп җиткән. Сезнең белән бүген булдылар. Мин абыйгыз Рамил Шарапов. Мин Наилә Слабина. Һәм мин исемне Гарифова булдык. Бик зур рәхмәт сезгә. Безне караганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.